60-тан ашу спортсыны бірләштірген 20 клуб. Рингка сығаусылардың барығыла өз клубында ең көслі алышсы. Әм таптылардың арағынан ең-еңдер республиканың елма командында орын алыр үшін көз сынашты. Бүгінгі ярыштың төп мақсаты ол әлбетте спортшылар арасында ең көштілерді хайлап алу һәм алдағы күндерде шулар арасынан ең көштілерді Волга бойы федераль округ ярыштарында, Рәсәй кемеліндегі ярыштарға хайлап алу. Ярышқа Сибай, Стәрлітамақ, Бәләбәй, Нефтекамы, Үфі қалаларынан республика райондарынан спортшылар ейілді. Үсмердер қатнаш алыш спорты бойынша республиканың ең көслі клубтарын тақдим еттілер. Еш спортшылар осталығын бағалаусы қонақтарда абыройлы шәхістер. Смотря на сегодняшних юношей, ребят, 16-17-летних ребят, которые воспитывают свой характер, мужество и которые готовы поддержать нашу Родину и Отечество, по защите Отечества. Я хотел бы сказать, что самое главное в нашей жизни, вот, молодежной, которой мы сейчас опираемся, воспитываем, чтобы они были достойными своим защитникам Родины. Турнирға келген үсмердерге не бары 16-17 яш. Шуға қарамастан, олар өз қалаларында кең білдәлі спортшылар. Башқұртыстанда яңы өсеш алған бұл қатнаш алыш турнирында сығыш яғаусылар 17 ауырлық өлсәмі һәм түрлі категорияларда білдәләнді. Соперниклар күчле булды. Шул ярышка бик нык әзерләндек. Шул әзерләнү өчен яңа булды. Һәр финальный фото калды инде. Шул ярышчының һәм чемпион республика Башкортстан булган иде. Смешный боевой башланган. Әлбәттә, һәр спортчының төп максаты еңеү яулау. Тик турнирдагы иң көсле көрәшче исеменә лайык булу еңелдән түгел. Турнирдің төп мақсаты Башқұртстан яшьләрен сәламәт тормышка алыктыру менән беррәттән комплекслы катнаш алыш спорт түрен популярлаштыру һәм үстерү. Турнирга спортчылар бик җитди әзерләнгән. Бәйгедә 16 клуб катнаша һәм тап ошында Волга буй федераль округы кимәлендә Башқұртстан абруен яклау хокугын алу өчен каты алыш бара. Ярыштың дөйем йомгактары бойынша чемпионатта беренче урынды Martial Arts спорт үҙәге яуланы. Беренчелектә Александр Суворов исемендәге 127-нче мәктәптең көрәш академияһы еңеп сықты. Улар безнең компания әзерләгән кубокка лайык булдылар. Башкортстан дәүләт телерадио компанияһы Рәсәй Башкортстан телеканалы ул һәр вакыт сәламәт тормыш һәм көчле милләт өчен, шуның өчен дә без ММА федерациясының тәкъдимен кабул итеп, ошо турнирда катнашырга булдык һәм үзебезнең 2 кубокты әзерләнек. Хәзер инде тап булар, ошо көндәрдә республика исеменнән Рәсәй кимәлендә катнаш алыш спорты буенча ярыштарда сыгыш яһаячак. Шәхси беренчелек һәм клуб зачетлары өчен рингка сыккан көрәшчеләр күп еллык күнекмәләр һәм тырышлыктар аша гына еңү яуланылар. Идел Алсынов, Вадим Исламов, хәбәрдар Башкортстан.